и рады зашить мои Буга и реками. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылучы милли проектлар, бәйгеләр, фестивальләр, әлеге чараларның туган телне үстерү һәм саклауга йогынтысы, яшьләргә тәэсире һәм ни дәрәҗәдә популяр булуы хакында. Татарстанда милли чаралар шактый. Аларның һәр кайсы уникаль һәм нигездә максатлары туган телне, тарихны, мәдәниятне саклау һәм үстерүгә юнәлгән. Алай гына да түгел, әлеге проектларның күбесе дөнья буйлап таралган милләттәшләребезне берләштерә, очраштыра, якынайта. Без бүгенге тапшыруда нигездә Бөтен дөнья татар конгрессы җаваплылыгында узучы проектларны, чараларны барладык. Аларга күзәтү ясадык. Чөнки әлеге нәүбәттән татар конгрессы шактый саллы эш башкара. Біз бүгін Бөтен дөнья татар конгрессы бинасында. Монда шын мәгънәсендә татар рухы кайный, татар мөхите хөкем сөрә. Бу хакта аларның дистәләгән проектлары булуда дәлилли сыман. Әйдәгез, үзләреннән сорыйк әле. Татар булмасаң кем син? Дип мөрәҗәгать итә Шәһәбетдин Мәрҗәнни милләттәшләренә 19 гасырның 2нче яртысында. Аның артыннан ук 20нче гасыр башында Гаез Исхакый 200 елдан соң инкыйраз әсәрендә замандашларын татар халкына 2 гасырдан бөтенләй юкка чыгу куркынышы янавын кисәтә. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы милләт җыены утырышын уздырып, анда кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе нәкъ менә шушы еллардан башлана. Барыбызга да мәгълүм булганча, менә безнең 2020 елда, ул безнең тарихта беренче тапкыр без милләт җыенын оештырдык һәм милләт җыенында татар халкының гамәл стратегиясе кабул ителде. Менә биредә, янәшәдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында милләт җыенында әлеге гамәл стратегиясе кабул ителде. Һәм гамәл стратегиясе дигән вакытта эш юнәлешләре билгеләнде. Һәм әлеге эш юнәлешләре дигән вакытта инде әлбәттә менә бүгенге тема ул татар яшьләре белән эшләү мәсьәләсе аерым ясылыкта күрсәтелде. Гамәл стратегиясының төп максатлары буларак татарларның киләчәккә планнар билгеләүдә бетмәс-төкәнмәс чыганак булган бай тарихи мәдәни мирасы белән кызыксынуны көчәйтү, ата-бабаларның бөек казанышлары белән үзеңнең шушы халыктан булуың белән горурлану хисенә ирешү, һәрбер татарның халкыбызның туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауга һәм үстерүгә шәхси өлеш кертүе кебек әһәмиятле мизгелләр саналып уза. Безнең 2021 ел Татарстан Республикасы тарафыннан туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан 2020 елның азагында без Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы утырышында 2021 елның татар халкының бердәмлеге елы дип игълан иттек. Әлбәттә бик үзенчәлекле ел. Безнең 15 октябрьдан 15 ноябрьгә хәтле бөтен Россия күләмендә халык санын алу кампаниясе уздырыла, җанисәп. Менә әлеге мәсьәләләргә дә аерым бер җитди караш белән һәм гомумән Бөтен дөнья татар конгрессының эшчәнлеге дигән вакытта да без үзебезнең эшчәнлекне төрле юнәлешләрдә алып барабыз. Конгрессның оешу тарихына да күз салыйк. 1992 елның июнендә татар халкының беренче кырылтайы уза. Кырылтай эшендә Татарстан, Россия, ерак һәм якын чит илләрдән делегатлар катнаша. Әлеге форумда Бөтен дөнья татар конгрессын, аның башкарма комитетын оештыру турында карар кабул ителә. Бөтен дөнья татар конгрессы эшчәнлегенең төп максатлары түбәндәгеләр: татар халкын берләштерү, татар халкының милли, мәдәни, социаль, икътисади һәм рухи үсешенә ярдәм күрсәтү, мәдәниятне, телне, традицияләрне торгызу һәм саклау. Бүгенге көндә Бөтен дөнья татар конгрессы 352 милли мәдәни оешманы берләштерә. Татарстанда һәм Россиядә 230, 34 чит илдә 122 татар җәмгыяте белән уңышлы хезмәттәшлек итә. Беренчедән мин һәр вакыт әйтеп киләм, минем дә һәр көн кабатлый торган сүзем ул менә Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның президентыбыз тарафыннан
мәкалә чыккан иде, ул татар традицияларга тугрылык, киләчәккә ышаныч. Минем дә ысулым, эш тәҗрибәм шуннан гыйбарәт. Булган традицияларга таянып, без киләчәккә зур ышанычлар белән, өметләр белән, ул өметләрне акларга кирәк. Өметләрне аклап була шушы эш хәрәкәт белән генә. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан чынга ашырылышлы проектлар шул дәрәҗәдә күп ки, хәтта санап бетерерлек түгел. Алар туган телен саклап калуга гына түгел, милли мәдәни мирасны баетуга да, татарның әйдәп барыш яшьләрен табуга да, мәдәниятебезне чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә җиткерүгә дә юнәлдерелгән. Менә бөтен Россия татар авыллар эшмәкәрләре җыены, безнең татар дин әһелләре җыены, татар яшьләре, татар хатын-кызлары, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре, мәгариф хезмәткәрләре җыеннары. Алар барысы да менә бу җыеннар безнең халыкара Муса Җәлил исемендәге бәйгеләр, татар кызы бәйгеләре, төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең аерым утырышлары, безнең җирлекләрдә татарлар тупланып яшәгән төбәкләрдә менә һәм башка бик күп чаралар, шул ук аерымына татарча диктант, пешән базары, уйнагыз гармуннар, түгәрәк уен иҗат фестивальләре, күчмә утырышлар, менә фәнни-гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр ел дәвамында уздырыла торган. Алар барысы да халкыбызны берләштерә. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Татар гаиләсе Бөтен Россия иҗтимагый фонды, Татар Шәкрәш федерациясе, Россиянең татар авыллары оешмасы, Ак Калфак татар хатын-кызларының республика оешмасы, Бөтен дөнья татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясе, булар барысы да Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты каршында эшләп килүче иҗтимагый оешмалар. Әлеге оешмалар халкыбызның милли мәдәни үсешенә зур өлеш кертә. Татарстанда үткәрелеп килүче Бөтен дөнья татар яшьләре форумын гына алыйк. Форум татар яшьләренә үзара аралашу һәм дуслашу мөмкинлеге тудыру, яшьләрне берләштерү, уй-теләкләрен якыннанрак белү, алар белән тыгыз элемтәләр урнаштыру максатыннан оештырыла. Бүгенге көндә форум бөтен дөнья буенча сибелгән 100дән артык иҗтимагый, дини һәм мәдәни яшьләр оешмаларын берләштереп тора. Форумның игътибар үзәгендә татар яшьләренең милли үзаңын формалаштыру, телне, милли йолаларны, гырыф-гадәтләрне, мәдәниятне саклау һәм үстерү тора. Глобальләшү заманында локаль әйберләр шундый ук тизлектә популярлаша дигән сүз. Шуңа күрә хәзер кеше инде ничә ел глобальләшүгә таба барды да, хәзер чыннан да Казанга килгәч, мәсәлән, күп кенә турист бит әйтә, безгә нәрсәдер татарча кирәк ди. Татарча ашыйсы килә, татарча киенәсе килә, кайда татарча мөхитне ишетергә була дип. Конгресс оештырган чараларда күпчелек яшьләр өстенлек итсә дә, урта һәм өлкән буында юк түгел. Татарлык канунына сеңгән кешеләр мондый милли рухлы проектларны урап бузмаска, киресенчә, нәкъ үзәгендә булырга тырыша. Мисал өчен, пешән базарында катнашу өчен Америкада яшәүче милләттәшләребез ел сайын махсус ял алып туган төбәкләренә кайталар икән. Чараларда катнашучылар саны елдан-ел артуы да бу сүзләрне дәлилли сыман. Беренче елны 2 көн ясаган форматта безнең аша 15 меңнән артык кеше узган иде 2 көндә. Узган елны ул шәһәр көне белән туры килде, 30 август, республика көне. Анда 30 меңнән артык кеше әлеге фестиваль аша узган дигән саннар безгә бирделәр. Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында үтүче тагын бер күләмле милли чара Пешән базары проекты. Соңгы елларда әлеге проект шәһәребезнең киң масштаблы милли мәдәни бәйрәменә әверелде. Пешән базары фестивале беренче тапкыр 2013 елның апрелендә Габдулла Тукай вафатының 100 еллыгына багышлап үткәрелгән иде. Чараның төп максаты 20нче гасыр башы мөхитен торгызу, Тукай яшәгән һәм иҗат иткән чорны искә алып, аңа әйләнеп кайту иде. Ул елны Нурулла мәчете янында ярминкә оештырылды. Фестиваль үткәрү өчен бу урын юкка гына сайланмый. Узган гасыр башында Пешән базары сәүдә ноктасы гына түгел, Казан татарларын берләштерүче урында булып торган. Алар бердә очрашып, хәл белешкәннәр, яңалыкларын сөйләгәннәр. Пешән базары ул чордагы Казан татарларының мәдәни һәм иҗтимагый үзәге булып торган. Бүгенге Нурулла мәчете исә ул елларда Пешән базары мәчете дип аталган.
Шушы чорның мөхитен төгәлрәк кабатлау өчен 2013 елдагы ярминкәдә махсус дресс-код булдырылган иде. Барлык катнашучыларга 20 гасыр башына хас булган милли киемнән килү шарты куелды. Татар яшьләре оештырган заманча шәһәр мәдәнияте фестивале Дизайн Маркет пешән базары быел милли кием бәйрәме белән бергә үтәчәк. Бу бәйрәм быел 2нче тапкыр уза. Ул фестивальнең максаты белән тәңгәл килә. Пешән базары фестивале татар дизайны һәм шәһәр мәдәнияте дөньясындагы төп вакыйга булып тора. Быел ул 9нчы тапкыр оештырыла. Без бер төркем актив яшьләр инде кемдер татар факультетыннан әле ул вакытларда калеп оешмалар оешып йөри иде. Яшьләр форумы актив эшен башлап җибәргән вакыт. 2013 елны шулай без бер 10-15 кеше утырып Тукайның шундый датасына, түгәрәк датасына безнең тарафтан нәрсә яңаны эшли алабыз дип шундый сорауга җавап эзләп карадык. Ул билгеле 26 апрель без инде 16 ел рәттән мин татарча сөйләшәм акциясын уздырабыз. Кирәк иде дидер бераз яңалык дип әйтим инде. Һәм гомумән без менә күзәтәбез бик актуаль open space маркетлар. Европада шундый ниндидер камерный фестивальләр, шундый формат актуаль була башлады. Яшьләр фикер алыша торгач, элеккеге базар форматын торгызырга кирәк дип карар кылалар. Юк, татар продукциясын сатып алу урыны гына күз уңында тотылмый, белем алып, үзара аралашып, татар мөхитендә тыйып булышы чара хакында сүз бара. Нәтиҗәдә пешән базары нәкъ шундый киң форматлы проект булып халык алдына басады. Без төрле темага татар телендә сөйлибез. Пешән базар кысаларында ул экология булсынмы, ул финанслар булсынмы, бу теге милләт кая бара, нишләтәбез инде милләтне генә коткарык дигән сүз түгел. Бу төрле актуаль җәмгыятьтәге процессларны татар телендә фикер алышу, лабораториялар эшләү, лекциялар, киң җәмәгатьчелеккә татар телендә белем алып булуы турында да күрсәтү. Безнең бит инде анда төрле кеше катнаша. Узып китүче кеше дә, шәһәр кешесе дә, турист та әлеге пешән базарына киеп китә ала. Милли проектларны барлауны дәвам итик. Шишмә башы 2011 елга Чиләбе шәһәренә барып тоташучы Татар кызы проектын бүгенге көндә бөтен дөньяда беләләр. Чөнки ул халыкара статуска ия. Бәйгенең елдан-ел географиясе киңәя, дәрәҗәсе арта, камилләшә. Проектның авторы, илһамчысы, Чиләбе өлкәсенең законнар чыгару җыены депутаты һәм Татар кызы халыкара бәйгесе президенты Лена Рафик кызы Колесникова. Татар кызы проекты мәдәниятебезне үстерү, телебезне саклау, татар кызларын камилләштерү, талантларга юллар ачу сагында торучы иҗтимагый хәрәкәт ул. Бәйгенең максаты татар кызларына бар яктан да камиллеккә ирешергә, үз-үзләрен табарга, милләт өчен файдалы шәхес булып җитлегергә ярдәм итү. Татар кызы бәйгесенә эләккән кызлар гомумән, алар чыннан да ул бер көнлек бәйге генә түгел. Алар бу проект дәвамында үз өстләрендә эшлиләр һәм гомумән бу трансформация проекты дип әйтер идем. Һәм чыннан да татар кызларын ничек сайлыйлар дигәндә, әлбәттә теге безнең ниндидер шундый бер образ бар. Татар кызы ул бик яхшы татарча сөйләшергә тиеш, җырлый, бии һәм башкалар, ләкин миңа калса бу бәйгедә безнең проектта дип әйтик инде кемнең бар икән катнашырга иң мөһиме теләк. Русча гына сөйләшә икән, мәсәлән, регионнан килгән кызлар, иң мөһиме аның теләге һәм проект дәвамында ул татарча сөйләшергә өйрәнә һәм бу чыннан да проектның нәтиҗәсе дип әйтергә мөмкин. Быел бәйгенең үткәрелә башлауына инде 10 ел тулган. Географиясе дә гаҗәеп киң. 12 чит илдән, Рәсәйнең 60 төбәгеннән килгән кызлар биредә үзара көч сынаша. Төп критерийлар булып исә кызның 18-27 яшь аралыгында булуы һәм кияүгә чыгып өлгермәүе тора. Быел татар кызы Үзбәкстан Республикасы Ташкент шәһәрендә узачак. Октябрь башында без аны планлаштырабыз.
нишләп Ташкент, нишләп Үзбәкстан дип әйтсәгез, ул безнең инде татар кызы ул Евровидение сыман. Менә безнең 2019 елны Ижау шәһәрендә узган халыкара татар кызы бәйгесендә Лилия Камилова Ташкенттан җиңгән иде. Шуңа күрә без Ташкентка алып барабыз инде. Нинди төбәк яки нинди чит ил кызы җиңә, без шунда бәйгене дә алып барабыз. Ә менә әзерлек этаплары тулысынча дирекция, оештыру комитеты ул тулысынча инде безнең Казанда эшләп килә. Милли мәгарифне саклау һәм үстерү мөһим мәсьәлә. Шул нисбәттән бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты укытучылар, мәктәпләр белән эшләүгә дә аерым игътибар бирә. Фәнни-гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, семинарлар, бәйгеләр оештырыла. Авыл кызы бөтен Россия татар милли бәйгесе, Ак хисләр төбәк-ара иҗат фестивале, Әйлән-бәйлән регион-ара татар милли бию фестивале, Идел-йорт регион-ара театр фестивале, Сөйкемле шүрәле бөтен Россия иҗади эшләр бәйгесе, Халкым минем төбәк-ара иҗат фестивале һәм башка бик күп кенә проектларның башында да бөтен дөнья татар конгрессы тора. Шул рәвешле бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Татарстан Республикасы һәм татар милләтенең абруен күтәрү, телебезне саклау һәм үстерү, яшьләрне берләштерү һәм тәрбияләү, милләт-ара һәм дин-ара мөнәсәбәтләрне тотрыкландыру эшенә зур өлеш кертә. Аңлавыгызча, татар конгрессы бөтен дөнья дигән атамасын аклый. Ул дөнья буйлап сибелгән татарлар белән тыгыз элемтәдә тора. Данис Фәнисович таннарында атабызды. Татарларның 30% гына Татарстаныбызда яши, калганнары чит җирләрдә гомер кичерә. Мондый шартларда туган телне саклап калу мәсьәләсе ничегрәк икән? Әлбәттә, Татарстанда кызлар күбрәк әдәби татарча сөйләшәләр, ләкин әйтәсем килә, башка регионнарда да кызлар калышмый. Алар үз өстләрендә эшлиләр һәм гомумән инде безнең бөтен дөнья татар конгрессының аерым оешмалары, аерым татар теле курслары бар. Шуңа күрә кызлар бәйгегә әзерләгәндә һәм ярым финалга килгәндә инде алар барыбер нинди дә булса әзерлек этапларын узалар. Һәм тел ул беренче чиратта әлбәттә, һәм аннары бит әле тарих бара, һәм чыннан да кызның теләге һәм менә Казанга килү теләге һәм бу бәйгедә катнашу иң мөһиме. Гүзәлиянең сүзләрен хезмәттәше, фикердәше Ленари да җипләде. Читтә яшәүче татарлар милли рухка, милли моңнарга сусап яши ди ул. Безнең эш чит төбәкләр белән бәйле булгач, әлбәттә без һәр вакыт чыкканда, булсын Ульян шәһәренә, Казакъстанга, шулай Үзбәкстанга милли компонентлы киемнәрдә чыгарга тырышабыз. Ул инде костюмда дигән сүз түгел. Улның бизәк хәситә дә киеп алырга була, браслет, алка менә әйтеп киткәнеңчә. Һәм беренче килүдә шулай алар кызыгалар. Ничек матур дип башта сәйрәк, соклану гына форматын ничектер башка төбәктә сайлый. Шуннан инде Казанга икенче тапкыр кунакка килгәндәме, яки бераз вакыт узгач, безгә инде яза башлыйлар. Кайда якынрак танышып була. Ул үзләре кигәч, үзенең төбәгенә инде һәр вакыт Печән базар фестивален алып килергә тырышалар. Бөтен дөнья татар конгрессы һәм башкарма комитет каршында эшләп килүче иҗтимагый оешмаларга җаваплы һәм катлаулы эшләрендә уңышлар, яңадан-яңа проектлар һәм үсеш телибез. Татарстанда үткәрелүче милли чаралар тагын да киңәйсен, халкыбызны берләштерсен һәм телебез, мәдәниятебез үсешенә ярдәм итсен иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Бүгенге тапшыру бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылучы милли проектлар, бәйгеләр, фестивальләр, әлеге чараларның туган телне үстерү һәм саклауга йогынтысы, яшьләргә тәэсире һәм ни дәрәҗәдә популяр булуы хакында иде. Тапшырубыз файдалы һәм кызыклы булгандыр, күңелләрегезгә хуш килгәндер дип ышанып калабыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенҗе бетмәен. Куда мумелис, истяну ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.